Күгәрсен районы Худайбирдин авылын еш кына райондың капкаһы тидер. Авыл ыксымлыгы, төҙөклөгө менән һоҡландыра. Худайбирдин халык телендәгесә бесәнсе тиһәң, ана шул һоҡланғыс тәбиғәте кеүек, күркәм кешеләре менән дан тотҡан төйәк күҙ алдына баҫа. Шайтағай үде шул тырыш булган мәдәне батыр, кыйыу. Шуның арҡаһында шул авыл халҡы шулай тырыш булган, тырыш инде. Ожмаҡҡа тиң минең туған ауылым, Худайбирдин минең бесәнсем. Башҡорт теле, золотой әсән теле, золотой сәсән теле. Минең туған ерем булган өсөн, ошо далалар, ошо урмандар, ошо таулар, ошо Агыйдел елгам өсөн. Шуның өсөн яратам. Минең ата-бабаларым бөтәһе ошо авылдан. Безнең нәсел әйтүемсә якынса 1710 елдан башлана. Атайым да шунда туып үскән, шунда эшләне. Мин дә ошо авылда тудым. Шуннан югары уку йортын беткәч, менә шунда авылга кайтып 1975 елда шул мәктәптә хаклы ялга сыккансы эшләнем инде. Шуңа параллель рәвештә инде Шәйет Худайбирдин музейында эшләнем. Ондала инде 20 ел тирәһе эшләп ташланым инде ондала. Атайым 18 ел буена мәктәп директоры булып эшләне. Шуна физика, математиканы укытты. Безнең авыл үзенең табигате менә уникальдыр дип. Мусина Зәйтүн апай шунда бер шигырь язган. Ожмаҡҡа тиң минең туған авылым, Худайбирдин минең бесәнсем. Күпме юлдар йөрөп һиңә ҡайтам. Юк башҡа һиңә тиңтей. Бер урамың Крәүлене буйлай, икенсеһе Иҙел ярында. Шундай хозур урын һайлағанға рәхмәтлемен оло булғанға ти. Ысынланда безнең ата-бабаларыбыҙ шундай матур урында һайлағандар. Мына ҡарағыҙ әле эргәлә генә Крәүле йылғаһыға, яҡында ғына Агыйдел йылғаһы. Шунан ҡарап ҡараһаң, өс яҡтан беҙҙе өс ҙур бейек тауҙар уратып алған. Шунан ана шуларҙың һәр береһенең тарихи ваҡиғаларға ҡағылышыға. Безнең Худайбирдин авылы авыл советына ҡараған 6 ауылдарҙың береһе, иң күркәм ауылдарҙың береһе тип иҫәпләр кәрәк. Әлбиттә, монда халыҡҡа, кешегә матур йәшәү өсөн бөтә шарттарҙа булдырылған дип әйтер кәрәк. Мәсәлән, газ инде безнең 90-нчы йылдар башында уҡ үтте. Юлдарға асфальт түшәлгән, төнгөлөккә урамдар яҡтыртыла. Үткән йыл ғына капиталь ремонтта эшләп алғайныҡ. Шулай уҡ урта мәктәп эшләп килә, балалар баҡсаһы 12-нче йылда капиталь ремонт эшләнгән, фельдшер-акушер пункты эшләп килә. Тоже 2006 йылда капиталь ремонт эшләп яңы бинаға күсерелгәйне. Шулай уҡ халыҡтың рухи яҡтан, спорт яғынан да үҫеш өсөн мөмкинлектәр булдырылған. Мәсет эшләп килә 2001 йылдан башлап. Шәһит Худайбирдин музейы бик бай йөкмәткеле, мәҙәни йорт, бик көслө эшселәр, культ работниклары менән эшләп килә. Аның исендә инде библиотекаһы бар, төрлө фольклор, башҡа ансамбльдар эшләп килә. Һәр ауылдың үҙенең характеры бар. Мәсәлән, мына юлбаштар татыу дәррә булһа, һапаштар инде йығылып ятып эшләргә тырышалар. Худайбирдиндар инде тыуған ауылым тип дәртләнеп йәшәп яталар. Худайбирдин ауылы егәрле, алсаҡ халҡы менән хаҡлы рәүештә ғорурлана. Төбәктә ил тотҡаһы булырҙай ғаиләләр байтаҡ. Нәзилә менән Зәйнулла Байғазиндар ауылдаштарын һоҡландырып,
матур дөнья көтүсе гаиләләрдән береһе. Шунда туып үткәс, атай әсәйләрнең йортында торып калды инде, шунда яшәгән. Атайларды каранык, атай әсәйде каранык. Хатыныма рахмат, 28 ел караным. Тырышып эшләгез дине, тырышып эшләгез була дине. Тырышалым шул. Аларның нәйен апарабыз шул. Әйткән һүзләрен. Тормыш яме Ходай биргәннәрнең токымын дәвам итү инде безнең тормыш гаиләле балларда шул баллар дип тырышабыз инде, балларды ла эшкә өйрәтәбез. Һәр вакыт кайтып торалар, ярдәм итеп торалар, кәңәшләрен биреп торалар безгә. Шул бергәләп тату итеп яшәйбез инде. Үзебезнең авыл не бит инде бuna революционер Шәһит Худайбердиннең авылы мына шул хәтлем матур. Шәһит үзе шул тырыш булган инде батыр, кыю. Шуның аркасында ла шул авыл халкы шулай тырыш булган, тырыш инде. Ул безнең бабай бит инде, бабай угас. Правнуклары бит инде. Охшашлык бардыр инде. Безгә олы яуаплылык Худайбердиннең фамилиясын йөртү. Спектакльләр куйдык. Совместно хатын менән тоже икәүләшеп. Миңа инде шул Шәһит Худайбердиннең ролен башкарырга туры килде. Нык охшаган тибәтәләрне белмәйм дә аны. Элек колхозда тракторда эшләйне. Хәзер инде мына магазин асып бирергәс, шул магазинның хуҗаһы дип әйтәйек микән инде. Анан шул атлар, маллар инде, өйдә лә маллар күп бит инде. Хатын менә бергә үттек, бергә укынык. Как бы бер класста инде. Но безнең авыл ошо райондың капкасы булып тора инде, иң беренче авыл. Күгәрсен районының авылы. Тазалык буенча иң матуры дип уйлайм инде үзебезчә. Ну, авыл тырыша, тазалык соблюдает итә инде. Авыл халкы тыңлаусан, эшкә әрһез. Ну, авылда нисек булса ла матур тотырга тырышабыз инде. Нисек булса ла шул авылларда балалар күп булсын дип тырышабыз бит инде, чтобы мәктәпләр ябылмаһын. Мына садиклар матур итеп эшләй. Үзебезнең клуб матур итеп мына спектакльләр, концертлар куялар. Без бәхетле, Алатай менән Әләсәй. Ят тотабыз. Атларда мин 12-нче елда алып кайттым, Әбиялил районыннан, башкирский порода. Онда вес основной мошы 12-нче елда алып кайткан атлар, мына олы бияләр. Башкирский порода, шул камылга тип алып кайткан. Көтәбез инде, ипләтә хатабыз инде шул основной. Булай да алалар, охшаганнарын килеп алалар. Апсыгабыз ят гына шул декабрь адагына тиклем шунда көтәбез инде. Безнең аттарыбыз яланда инде. Ул көне буе дигәндә шул атлар янында йөрергә тырыша, өйдәге битә булган эшләрне эшләргә тырышам инде, ага ярдәм итәргә тырышам. Шул бергә инде бер-беребезгә ышанып яшәйбез бит инде. Безнең Худайберди авылы шундый гаиләләр менән бай дип әйтһәм дә була инде. Тырышсам, семьялар күп инде. Старостасы буларак шул авыл халкын әүдәп мына төрле неләрдә йөрү, мына өмәләрдә зиратларны буяп, зират тәртәләп. Авыл халкын димләү инде һәр эшкә шул сакыру, мына халыкты туплау, оештыру, аны шул алга апару инде. Авылда яшәгәс, һәрбер мал тугарын, һәрбер эшкә утырга килмәй инде, һәрбер нәмәне апарга килә. Эште тормыштың яме шунда бит. Матур етеш яшәй Худайбердиндар. Авыл буйлап үткәндә халыктың сәмләнеп, дәртләнеп дөнья көтүенә тагы ла бер кат инандык. Береһеннән береһе ыксым, төҙөк матур йорттар биде урамдарҙы. Гүл сәскәгә күмелгән ихаталар бында яшәүсе халыктың уңган, егәрле, эшһөяр булыуы хаҡында һөйләй.
Біздің ең ғырурлығыбыз Шәһид Әхмәтұлы Құдайбердин, көрнеклі дәулет эшлешме һәм җәмәгать эшмәкәре битендә мына шул біздің ауылға исем берген данлыклы якташыбыз, районда гына түгел, республикала билдәле шәхестәрнең береһе Венер Галимәнулы Аднагылов. Мына әйтергә кирәк, бер туган Юнир һәм Венер Аднагыловтар. Мына улар ошо безнең авылды төзекләндерүгә, социаль объектларны төзүгә уларның өлеше зур булды. Мин әйтер идем, улар үзләренең туган авылының ысын патриоттары дип. Губайдуллин Зәки Забихулы әлегендә ул Казанда һаулык хаклау министры урынбасары булып эшләп йөри. Оның күп кенә медицина буенча фәнни китаптары бар, күп кенә наградаларыннан билгеләнгән оның тырыш хезмәте. Шуның икенчесе безнең Искандаров Рәшит Хөсәин улы. Әлеге мәлдә Өфөлә Рия Медоптик медицина үзәге директоры булып эшләй. Яппар Гали Саматулы Башкортстанның атказанган табибы. Ул бик күп елдар безнең Маракта район дәваханаһының баш табибы булып эшләне. Онан бу Якты күлле санаторийның баш табибы, директоры булып эшләне. Шунан уның бер туган кустыгы Яппар Камил Саматулы, шулай ук Башкортстанның атказанган табибы. Әлеге мәлдә ул Шишмә дәваханаһында баш табиб эшләп йөри. Шәһид Хөсәйннең исемендәге колхоз Совет осырында игенселек, малсылык буенча ул районда гына түгел, республикала ең алдынгы хуҗалыктарның бере ине. Мына ул әллә нисә тапкыр күсмә кызыл байрак менән бүләкләнде. Әле хәтта музейда 2 шул кызыл байрак хаклана әле. Эшләйм дигән кешегә эш бар инде. Авылда ла рәхәтләнеп яшәргә була. Барыһы ла үдеңдән тора. Тырыш, егәрле булһаң, уңыш көттермәй. Құдайбердин авылы егете Ринат Құдайғылов бұл хүҙләрҙе тормоштар атлай. Мен Құдайберді ауылында туып үсеп, сит яқтарда күп ерге тура келді. Мәләкен үз ауылымды яратам, үз ауылымда яшәгем килә. Безнең якташтарыбыз Аздагул Венер Галимәнович бар итендә. Шул уларның эшләрен дәвам итәргә тием, әмма ләкин сит якта түгел, үземнең авылымда. Иң беренче хыял булды. Үз авылымда эшләргә. Аннан бер 10 ел элек бер эш башланым, әмма ләкин ул эште алга алып барып булманы. Төрле ситуациялар ереші менен булышкайным. Аннан банкрот итеп, долгтарымды бетереп, анан мына ошо эште башларга булдым. Ошо эш менен шөгыльләнә башладым. Башлаган вакытта бер станок сатып алдым һәм әдер такталар сатып алдым. Шулар менен өйдә табурет, ишектәр эшләй башладым. Шундай ишектәр эшләйбез, филёный ишек дип аталам, межкомнатный. Безнең тоже тренд тамак, без мына күп цехтарда ошо ботак неләрен алмайлар, без калдырабыз аларды. Чөнки безнең тактабыз кипкән, уже ул бер нимәлә эшләмәй, ошо ботактары коелмай. Чөнки технология буенча эшләнгән, шуның өчен без аларны калдырабыз. Кипкән, бүтән бер ниндәй дә деформация булмас, шуның өчен без мына именно ниндәй формалар бар, шундый формала калдырабыз. Мондай межкомнатный ишектердән башка ана шундый борынгысы ата-бабаларыбыз эшләгән һәммәтта ишектәр эшләгән бу килен менән дип атала инде. Берәдәм эшләнем, аннан уйлап кына мына шу цехларны үҙәккә алып, егетләр эшкә алып, на хәзер продукцияны киңәйтәбез. Төрле васан заказ буенча эшләйбез. Реалист булырга кирәк, үз-үзеңә ышанырга кирәк. Һәм иң мөһиме минең өчен инде. Иң мөһиме минең артында торган гаиләм, минең хатыным. Хатыным миңа гел ышана. Һәм дә ул ышанган аркалы миндә канатланып күтәрелә башладым. Табуреттар эшләйбез. Булар заготовкалар тоже шулай ук морилка менән обрабатывать.
эшләгәндә, лак белән каплаганда, бана дигән мотор ултыргыстар килеп сыгайын. Шуны табылды. Ана со спинка ултыргыстар эшләй. Заготовкалары күп, заказ итәләр и бирәбез инде. Заказчикка ниндәй объектка кирәк, ниндәй төстә үзебез материалын алып, ошлай йомшак итеп, барылын белән урат итеп тоже эшләп бирәбез. Сайып, монда үзебезнең администрацияга, районга мөрәҗәгать иттем, районда ярдәм иттеләр. Аксаягы менән станоктар алып, материал алып, шуның менән эшли башланым. Башта башлаганда ябай гына станок генә, өс функциялы һәм кипкән такталар, брустар һатып алдым. Шуның менән үзем әйләп кына һәр бер агастан башка нимә килә, шуны эшләп, фантазия итеп, күп нимәне интернеттан карап, өйрәнеп, шайтып эшләй башладым да. Онан яйлап тагын бер станок, онан оборотка барып тагын шайтып инструментларды күбәйтеп, онан менә ошо цехка хәтлем килеп иттегенде. Был цех елы безнең мейсебез бар. Шунда үзебезнең калган агастың калдыктарын ягып, йылытабыз һәм цех безнең эшләгән термос һәмак ул йылыны тота, любой хавыктарда йылы була инде бunda. Минең бunda әле 4 егет эшләй. 4 яхшы эшләй, без монда гына пилорамда гына түгел бит инде. Безнең стройкаларда бара. Теге елда үзем гаилә менән без субсидия алгайнык. Бик яхшы нимә, поддержка молодых семей и многодетных семей. Шуның буенча үзебез әйтәдек. Һәм үземә төзү эше охшагас, агасы эше охшагас, агастан үй теләүселәргә bütün безнең бренд тамак инде, bütün нимә агастан. Фундаменттан башлап, фундаменттан һоң bütün нимә агастан. Идәне, түбәһе, стеналары bütün нимә только инде. Берендә обработка, бер нимә массив агастан. Шундай теләк менән быел бер кеше барлыкка килгәйне, безгә мөрәҗәгать иттеләр, без аңа әйтәбез, әле менә әлеге вакытта әйтәбез инде. Монса хараусылар күп була торгайны. Biz bir yandan ağaz alıp, özü şunda burayız. Hem alpar patklüş ultırtağız indi. Fundamentından başlayız, fundamentin özü koyabız. Bütün nime hem meysen ultırtıp, işiklerin, tədrelerin koyup, освещениесini koyup, kırışa öspetiplaytıp, полностью patklüş monsalar işleyir. Hem buranan gana tögül, bizim stanok var, profilирование бруса. Брусты 15-15 брусты профилировать. Ешабыз, 2 яклап ешып, пазлар алып, шул пазлардан бурай ер кабылай инде, стеналар ер кабылай. Шуларды үзебез ошонда әзерләйбез. Материал ошонда бурайбыз. Коробка заказга карап инде, кемгә инде монса кирәк. Искә 5ме, искә 4, любой формала инде. Шул монсаны монда комплектовать итәбез дә. Профнастилында кырышына мейсен кай вакыт үзе эшләйбез, кай вакыт хатып алабыз инде. Бүтән нимәне комплектовать итеп, алып барып, үз көндә кешегә монса подключ әзерләп куябыз. Әлеге вакытта 3 балабыз бар. Күп балатай. Иң зур баһа эште беткәс зур рәхмәтләр укынып калган хожалар. Шуңа бик иң яхшыһы шул. Бетәһәлә кайтканда кайбер олы апайлар, инәйләр илап торып калалар. Касан берәй эшем булса тагын һеҙҙе саҡырмын дип. Бөтөн йәштәргә үҙем әйткем килә, ауылда йәшәргә кирәк. Киләсәк ауылда. Бөтәһе лә хәҙерге замандағы теге клерк
һәм менеджер не булып ултырырга тиеш түгел ул бит. Алар күбенсә перепроизводство менән шөгыльләнәләр. Чөнки мин иң беренче үземнең эшемдә нимә акча минең производство. Без нимәләр эшләйбез. Без кеше эшләгән әйберне хатмайбыз. Кеше эшкуарлык менән шөгыльләнә дигәндә иң беренче бит нимә хатагы дип. Безнең дәүләт ташлай корылган. Эшкуар булгас, ул нимәләр хатырга тиеш. Юк, дөресендә эшкуар булгас, ул нимәләр эшләргә тиеш. Менә шул фермерлар битендә улар менә производство без менә нимәләр сыгарабыз. Кеше эшләгән әйберне хату өчен аңа бик осталык кирәкми. Сөсе һиделмәй, әсәһе булмаһа, әсәһе сөсе һиделмәй. Шунсын кыенлыктар булып торырга тиеш. Кыенлыктарды еңергә тиеш, уларды үтәргә тиеш. Кыенлыктарсыз яшәү кызык түгел. Яраткан шөгылен кәсепкә әйләндергән Ходайбирдин авыл эшкуары. Бар күңел йылыһын, күз нурларын халып эшләгән кул эшләре тормыш сәменә әверелгән. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә атый халык мәкаләләр. Ринат Ходайгыловтың һөнәрләре 70-тән дә узып китәләр. Авылдаштары күңелен күтәрерлек, илһам тудырырлык, табыш килтерерлек эше булганда, оста өсөн 70 һөнәр дә сик түгел. Халкыбызның асыл улы Башкортстан дәүләтчелегенә нигез салганнарның береһе Шәһид Ходайбирдиндин газиз тиягенең тамырлары тәрән, затлы, үткәне фәһемле, бүгенгеһе ышаныслы. Кайбер кеше күпләп мал тота. Мына мин бер нисәк гаиләне әйтеп китәйин. Мына Лүтсә белән Салават бик күзендар. Шуннан һуң Сидиков Илмир, Ямгырова Нәфисә күпләп мал тоталар. 5-6 һыер асрайлар. Бер нисә кеше корт тота. Мисалысы мына Ходайгылы Буранбай, шуннан Гадилов Рамил, Яппаров Рөстәм, Яппаров Тәлгат, мына минең улым Маннанов Разиф, шулай ук 7-8, мына Яппаров Тәлгаттың 60-70 баш диләр. Мына улар кыртсылык менән шөгыльләнәләр. Шулай булгас, эшләйм дигән кешегә эш бар дип әйтергә була. Хугым өмәләре, каз өмәләре үткәрелә, күрәбез бит инде. Урам тулы казлар. Безнең авылда меңләгән генә каз бардыр ул урамда. Шул каз өмәләре үткә, бик матур үтә. Шуннан һуң мына без үзебез мына күрше тирә-як, мына безнең күрше бер 5-6 өй, мына шундай безнең тоже йолага үрелеп бара. Без үзебезнең эргәлегенә крәүле буена төшеп, тирә-якты үзебез тазартып, үзебез һөйләшеп, шуннан мына быел гына әле шул тазарткандан һуң самавыр куеп, самавыр белән сәй исеп яланда, шуннан икенче бер вакыт мына шул тагы оештырдылар, казан алып сыгып, казанда аш пешереп, шунда бергәләшеп, йыелышып, балалар белән бергәләшеп, шунда матур итеп, байрам итеп кайттык. Шунда бергәләшеп басма алдык, көмәкләшеп, ир-егетләр дә, хатын-кызлар да катнаштылар. Менә шул үзе бер кызык бер мәл булып калды. Атай нигезен сит ят кешегә хатып киткән яшьтәргә гаҗәпләнәм. Нисек инде үзең шунда тәпәй баскан, үзең үскән ата йортын сит ят кешегә хатып китәргә мөмкин икән дип. Шуны инде дача формасында ла тотырга булалар дип кенә үземсә уйлайм инде. Атай менән әнием тәүдә мине каранылар инде, малаемды каранылар. Мин үзем йөреп эшләм дип әйтергә теләйм инде. Шуннан улар улгайгас инде, мин уларны караным инде. 2019 елда уларның бергә яшәвенә 70 ел тулды. Бик матур дип яшәнеләр. Балаларның 6 балаларын, шуннан уларның 14 гиен-сәре булды, 24 бүлә сәре булды. Шуларны байрамнарда каршы алып, озатып, бик
куанып, шатланып, тыныс кына итеп гомер кичерделәр инде. Авылыбыз тураһында, авыл кешеләре тураһында гел яхшы сүзләр генә ишеткем килә. Кайбердә эй авылыгыз матурда инде тиһәләр, күңелемә рәхәт булып китә. Мусина Зәйтүн апайның шигырь юллары белән генә әйтмәк булам. Барыла бар минең авылда, кадерен генә белеп яшәргә. Бәсен ебәрмәгез авылыбызның, шундай теләк безнең яшьтәргә дип кенә әйтәм. Шуны игътибарга лайык. Авылдың бөтә социаль учреждениеларында җитәкче булып ошо авылда туып үскән яшьтәр эшләй. Димәк, Ходайбирдиндә төпләнеп, гаилә корып, уның киләсәгенә битараф булмаган, туган тияген артабанда күтәреп, авылдаштары матур яшәһен өчен уңайлы шарттар тудырырга һәләтле һәм дәртле яшьтәр бар икән, авылдың киләсәге һич шикһез буласак. Юккамыни, яшьтәр барда, авыл да, яшәясәк ди халык та.